Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва алейхи вассахаби әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рамазан айлары дәвам итә. Безнең инде күп калмады көннәр. Соңгы 10 көннәргә кердек. Монда инде без гыйбадәтләрне белән ныгытыйк, иншалла, катырак кылыйк. Э, кичә үткән ик. Кадер кичәсе бар дип, шушы соңгы 10 көндә Кадер кичәсе инде әйттек, ахшамнан алып таң атканча хәтле аны вакыты бара. Шушы любой вакытта без Аллаһ Тәгаләдән э, дога сорый алабыз, гыйбадәт кыла алабыз. Менә шушы вакытта, бигрәк тә соңгы өченче өлешендә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, соңгы өченче өлешендә Аллаһ Тәгалә беренче күккә төшә ди, безнең догаларыбызны кабул итәр өчен инде. Яндары Кадер кичәсенә эләксәк, безнең 83 ел 4 ай буе һәм аннан да күбрәк изгелек языла, савап языла. Менә ике рәкәгать намаз укысак, безнең языла 83 ел 4 ай намаз укыган шикелле. Дүрт рәкәгать укысак, дүрт рәкәгать. Сигез булса, сигез. Ягъни өстәлеп бара. Шуның өчен безнең вакытыбыз, мәсәлән, ул күп түгел. Менә ахшамнан алып, бу инде сахар тәмамга хәтле бара. Сахар тәмам. Шушы вакытта без инде күбрәк тырышырга кирәк Аллаһ Тәгаләне зикр итәргә. Или йокларгамы? Кем әйтә анда йокларга дип? Теге берсе шулай итеп теге шутка әйтте бит теге. Без гыйбадәт кылсак бит инде 83 ел 4 ай языла. Ә йокласак Кадер кичәсендә йоклаган кебек языламы 83 ел 4 аймы? Зикер, зикер бу Аллаһ Тәгаләне искә төшерү була инде. Зикерләрнең иң зурысы була намаз уку. Намаз уку. Бар фарыз намазлар, бу обязательно инде, бар сөннәт намазлар, бар нафил намазлар, тагын килә нафил. Без как раз нафил намазлар укыйбыз. Таравих намазы 20 рәкәгать ул нәфил намазга керә. Намаз э, нәфил дигән сүз ихтиярый. Ихтиярый. Можно Коръән укырга. Коръән уку. Э, зикер, тәсбих әйтергә була. Тәсбих дигән сүз ул субханалла, субханалла, субханалла дип әйтү. Бар тәхлил әйтергә, лә илаһ илlalла, лә илаһ илlalла күп итеп әйтү. Менә бу соңгы 10 көндә 21-е монда килә инде. Ул ток көннәрдә эзләгез ди. 23-е булырга мөмкин. 25-е, 27-се, 29-ы Кадер кичәсе булырга мөмкин. Но это не означает, что именно шушы тап көннәрдә ул может и мондый көннәрдә дә керергә. Без аны белмибез, ул бездән яшерелгән. Просто менә шушы көннәрдә күбрәк теге тырышлык, усилиене күрсәтергә кирәк гыйбадәтне инде. Таравихта уку, таравихтан соң өйдә кайткач намазлар уку, зикр тәсбихлар әйтү инде. Ягъни шушы төннәрдә рекомендуется лучше йокламаска инде, күбрәк гыйбадәт кылырга. Күбрәк. Әзрәк йоклап алып, анда ял итеп, гыйбадәт кылабыз. Тагын шулай инде. И еще тагын 27-се турында да хәдистә килә. Ихтималы күбрәк дип 27-сендә дә дип килә. Но это 100% түгел. Аллаһ Тәгалә аны яшергән Кадер кичәсен инде. Бигрәк тә менә бу шушы көннәрдә гыйбадәт кылу күбрәк кирәк, и бигрәк тә 27-сендә дә тагын күбрәк гыйбадәтне арттырырга кирәк дигән инде. Чөнки ихтималы күбрәк булырга мөмкин 27-сендә дә. Без аны белмибез. Аллаһ аны яшергән. Но әгәр дә без шушы Кадер кичәсенә эләксәк, безгә нәрсә языла? Безгә савап күп итеп языла. Савап мең ай дип килә Коръәндә. Мең ай. Мең ай, мин санаган идем, 83 ел килеп чыга. 4 ай. Әгәр дә без ике рәкәгать намаз укысак, безгә языла, как будто без ике рәкәгать мең ай буе укыдык. Икене тагын өстәсәк, өстәлеп бара, то есть 4, 6, 8 менә шулай инде. Коръән укысак та монда була, иншалла әйттек инде Коръән. Но иң күп саваплы ул намаз килә инде. Можно садакалар җибәрергә, мәсәлән, көн саен 100 сум, может, кадер кичәгә эләгергә инде, төн саен инде шулай. Э, анда язылырга мөмкин, иншалла, как будто син 83 ел, 4 ай көн саен 100 сум садака җибәрдең инде. Математиклар бармы теге, күпме була инде? Әгәр дә без көн саен 100 сум садака бирсәк, и 1000 ай Күпме була садака биргән кебек була? Бик күп. Бик күп була. Менә аны без белмибез. Менә тагын бер әйтәм, иң зур саваплы эш монда инде була намаз, намаз, намаз инде. Кемдер, мәсәлән, намазны укыганда Коръәнне тотып, мәсәлән, укырга может тоже. Бу нәфил намазда рөхсәт ителә. Шулай итеп. Менә бу Кадер кичәсе буенча. Бу просто әзрәк кабатлау булды кичә дәресенә. Без дәвам итәбез э, теге темасын бәхет буенча инде. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна фи халки самавати вал арди ва ихтилафил лейли ван нахар лааятин ли улил албаб. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار Али Гыймран сүрәсендә 190-191 аятларда Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте? Кем тәрҗемә итә ала? Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә күкләрнең һәм җирнең барлыкка килүендә ди, төн белән көн алышуында ди, бик күп аятлар бар ди, бик күп муҗизалар бар ди. Кайсылары Аллаһ Тәгаләне искә төшерәләр, баскан килеш, утырган килеш, яткан килеш. Һәм уйлыйлар, фикерлиләр күкләрнең һәм җирнең барлыкка килүендә ди. Раббана, Раббыбыз Аллаһ, син моны болай гына тик кенә барлыкка китермәдең дип әйтәләр ди. Субханака, син бөтен кимчелекләрдән пак, факина газабанар, безне тамак газабыннан сакла дип, менә шундый дога килә ахырында инде. Ягъни шушы аятта Аллаһ Тәгалә безгә куша күңел күз белән карарга. Бар маңгай күзе, менә безнең күз бар, бар име? Бар күңел күзе. Күңел күзе. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, маңгай күзләр ди, алар сукыр түгел ди кешенең ди. Күрә ди. Но күбесенең ди күңел күзе сукыр ди. Бу нәрсә дигән сүз? Коръәндә аят бар шундый. В основном күп кешенең күңел күзе сукыр, күрми. Менә монда аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, күкләргә, җиргә карагыз ди. То есть Аллаһ Тәгалә куша безгә обращать внимание на шушы күкләргә, җиргә. И Аллаһ Тәгалә анда әйтә, күк э, төн белән көннең алышуына карагыз ди. Анда бик күп муҗизалар бар ди. Э, безнең күккә караганыбыз бар, менә көндез күк бар, анда кояш бар инде. Күренә безнең, йолдызлар күренми. Күк, анда карыйбыз, ул теге русча әйтмешли голубой, менә шундый зәңгәр, матур безнең күк. И анда э, төнне карасак, анда йолдызлар бар. Шундый матур күк төнне. Бер вакыт э, бер хәзрәт миңа э, җәй көне килгән кунакка, Әлмәттән инде. И без төнне намазга барабыз монда. Кап-караңгы, только теге нәрсә йолдызлар аны күренә. Сезнең авылда йолдызлар бик күп икән ди, безнең Әлмәттә шул хәтле йолдызлар күп түгел ди. Ни өчен шулай? Чөнки бездә ут э, освещение юк э, җәй көне. Ә тегендә освещение ул булгач, ул бик күренми. Менә бу Аллаһ Тәгалә куша күңел күз белән шуңар карарга, игътибар белән, внимательно. Менә шушыны карарга, Аллаһ Тәгалә турында уйларга, фикерләргә, ничек бу баракка килгән. Үзеннән үзе бит инде шул шундый зур күк баракка килә алмый. И анда планеталар бар, йолдызлар бар, кояш бар бит инде. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, кояш үзенең орбита буенча йөзә ди. Ай үзенең орбита буенча йөзә ди, җир нәкъ шулай ук. Җир дә әйләнә. Кем куйган аңар менә шушындый теге, кем энергия биреп тора? Менә, мәсәлән, безнең менә робот-пылесос бар бит инде монда. Аны җибәрәм мин, бер сәгать ничәдер эшли, аннары кире теге үзенә урынына утыра инде шунда. Кайчан аны энергиясе бетә инде. Кояшның бит энергиясе бетми. Җирнең дә энергиясе бетми ничәдер. Ул гел әйләнеп тора. Менә моның бит инде теге нәрсә аккумуляторы бар бит инде. Без аны теге электричество тыгып, аны заряжать итәбез. Ә кем шушы җир шарны зарядка куя микән? Кем шушы кояшны зарядка куя микән, что ул постоянно эшләп тора, зарядка биреп тора. И бөтен планеталар, бөтен йолдызлар шулай итеп әйләнә тегендә. Кем аны хәрәкәтләндереп тора? Ягъни безнең телдә әйтмешли, кем аңар бензин салып тора, мәсәлән. Безнең машинага бит бензин салмасан, безнең машина йөрми бит. Ал һәр вакытта да тегендә әйләнеп тора. Менә бу күңел күз белән карагыз Аллаһ Тәгалә. Күңел күз белән караса, шул кеше уйласа, бик күп могҗизалар табасыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аннары төн белән көн алышуында ди. Төн көн алышына. Галимнәр әйтәләр, әгәр дә һәр вакытта да төн булса, температура бик түбән төшәр иде. Монда без каты бетәр идек, без яши алмас идек. Әгәр дә һәр вакытта да көн булса, төн булмаса инде. Ул вакытта температура бик күп мәртәбә менәр иде, без монда яши алмас идек. Аннары төн булмаса, ничек без ял итәр идек? Или көн булмаса, ничек без кәсеп итәр идек? Кеше бүгенге көндә ул турында уйламый, фикерләми. Ни өчен? Чөнки күбрәк ул э, мәшгуль нәрсә белән? Нәрсә белән кеше мәшгуль күбрәк? Дөнья. Дөнья. Әйе, дөнья. Безнең бар өч нәрсә. Э, безнең бар, әйтик, күңел. Ул калиб дип атала, беренчесе. Икенчесе безнең бар Акыл. Өченчесе бар безнең тән. Менә кеше тәнгә игътибар бирә. Тән өчен яши. Тән өчен без киенәбез. Чөнки киенмәсәң суык була. Тән өчен без ашыйбыз. Ашамасаң үләсең бит инде. Ашыябыз, эчәбез. Шуннан ләззәт тә алабыз. Тән өчен без өйләнәбез, кияүгә чыгабыз. Э, тән өчен без машина алабыз. Тән өчен без йорт салабыз. Шушы бөтенесе тән өчен. Ягъни без эшкә китәбез, чтобы тән тәнгә рәхәт булсын өчен инде. Акча сат, э, акча алабыз, акча алып кайтабыз, йорт булсын дип яхшы. Но э, аннары икенче урынга кеше куя акылны инде. Бу монда уже кими. Ягъни иң күбесе бөтенесе тәнгә игътибар бирә. Ә акылга уже әзрәк килә. Акылны үстерер өчен кирәк укырга, гыйлем алырга, постоянно развивать итәргә инде. Но иң әз, менә бу күңелгә бик әз игътибар бирәләр. Күңелнең аның үзенең ризыгы бар. Ул сорый. Әгәр дә син шушы ризыкны бирмәсән, риз Аллаһ кушканны, Аллаһ Тәгалә оны зикер итү ризыгы, зикер. Зикер керә инде ул намаз уку, ураза тоту, менә бу күңелнең теге э, ризыгы. Әгәр дә син шушы күңелгә ризык бирмәсән, ул икенче нәрсәне сорый. Ул яисә ул хәмердә эзли башлый, яисә наркотикта эзли башлый, яисә ул э, развлечениедә эзли башлый, акчада эзли эшли башлый. Бу нәфс дип атала инде. Нәфс. Ягъни ул Аллаһка табынмый, ул нәфескә табына. И ул нәфеснең колына әйләнә. Нәфеснең колы булгач, ул бәхетле була алмый беркайчан да. Именно Аллаһ Тәгалә безгә куша, нәфеснең колыннан алып, Аллаһ Тәгаләнең колы булыгыз ди. Кайчан без шушы нәфес колыннан алып, Аллаһның колына әйләнәбез икән, менә шул вакытта гына кешегә бәхет килә. Ә иначе килми кешегә бәхет. Кайчан без намазга басабыз, кайчан без ураза тота башлыйбыз, без Аллаһның колы. Без нәфеснең колы түгел, ураза тотканда кеше Аллаһның колы. Аллаһ кушты, без аны эшлибез. Ә нәфеснең колы булса, без ураза тотмас идек. Без ашар идек. Без намаз укыйбыз, без Аллаһның колы. Чөнки нәфес намаз укырга теләми. Нәфес ял итәргә тели. Ә Аллаһка куша намаз укырга инде. Нәфес тели гөнаһ, гөнаһны, гөнаһка, гөнаһны эшләр, эшләргә. Аллаһ әйтә, эшләмә ди. Менә ул вакытта гына кайчан кез, кайчан без нәфес колыннан чыгабыз, Аллаһның колына әйләнәбез икән, шул вакытта без бәхет таба алабыз, иншаллаһ. Менә шушы Коръәнне безгә укырга кирәк, именно уйлап фикерләп. Без бит инде Коръән укырга өйрәндек. Теге арабча, анда аның өчен савап була. Но еще тәфсире белән бергә уйлап фикерләп укырга кирәк. Шуның өчен элекке кешеләр, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху вакытында яшәгән сахабалар, алар Коръәнне шулай итеп укыганнар. Беренчесе, менә гыйлем ничек алырга кирәк. Гыйлем кеше шулай итеп алса, аңар бик күп файда киләчәк. Беренчесе, менә сез хәзер тик торасыз. То есть эндәшмәү дигән сүз. Урысча язам инде, молчание була инде бу. Молчание. Әгәр дә гыйлем биргәндә кеше тик тормый икән, ул гыйлем ала алмый. То есть сөйләшә икән, гыйлем ала алмый. Бу беренчесе стадия. Икенчесе Икенчесе тыңлау килә инде. Тыңлау. Тыңлау. Әле кеше тик кенә торып та тыңламаска может. Ул может он ишетә, но керми. Тыңларга кирәк гыйлемне. Өченчесе, монда килә уже фикерләү. Размышлять итү инде. Шушы гыйлем алдың икән, Коръәнне размышлять итү. Дүртенчесе, гамәл кылу. Гамәл кылу. Әгәр дә без гыйлем алып, шушы өчәү генә үтә икән, гамәл бул юк икән, ул гыйлем саналмый. Ул санала мәгълүмат, информация. Менә шушы нәрсә үтәлә икән, бу була мәгълүмат. Бу информация. Мәгълүматның ул просто мәгълүмат кенә алдың. Аның файдасы була шул вакытта гына, кайчан син аны практикада күрсәтәсең. Мәсәлән, уни университетта укыдың, э, медицинскийда 7 ел. И раз бухгалтер булып эшлисең. 7 ел укыдың, ә гамәл дә юк. Информация җыйдың, ә нинди файда бар гамәл кылмагач инде? Дин, диндә нәкъ шулай ук гамәл килә кирәк. Гамәл нинди? Менә хәзер мин аятны укыдым сезгә. Хәзер сез инде тышка чыгып, күккә карап, йөреп, размышлять итәргә тырышырга кирәк. Менә кем моны барлыкка китерде, ничек ул барлыкка килгән, кем моны шулай итеп э, хәрәкәтләндереп тора. Менә шушы уйлар, фикерләр, менә шушы була инде, ул беренче шул була. Аннары гамәл кылу була инде ул намаз уку, ураза тоту, бу гамәл кылу Коръәндә ул килә. Гамәл кылганнан соң, бишенчесе, соңгысы, нәрсә була ул? Өндәү. Өндәү призыв була инде. Менә шушы нәрсәгә өндәү. Шул вакытта гына кеше на самом деле яхшы гыйлем алган була. Иншалла. Шул вакытта гына кеше 100% гыйлем алган була, шул вакытта гына Аллаһ Тәгалә, иншалла, ихлас булса, Аллаһ Тәгалә шушы гамәлләрне кабул итә. Или, мәсәлән, менә монда җомга вагазда сөйлибез, ул мин бирәм мәгълүмат, гыйлем бирәм инде сезгә, мәсәлән, монда. Намаз уку турында, ураза тоту буенча. Э, әгәр дә кеше только җомага гына йөри икән, биш вакыт намазга басмый икән, ул гыйлем алмады дигән сүз, аның файдасы юк. Ул просто мәгълүмат кенә алды, аның йөри генә ул просто җомага гына инде. Кирәк дальше движение. Җомага килү ул беренче баскыч кына әле ул. Беренче баскыч. Без ашларда өндибез, өндибез, анда Аллаһ турында сөйлибез инде. Беренче баскычка өндибез, ул беренче баскыч ул җомгага килү. Җомга, җомга намазына килү. Но ул минимумга әле э, менми. Бар минимум, который без үтәргә тиеш Аллаһ каршында Аллаһның хакы. Җомгага керер өчен кирәк шушы минимум үтәргә. Әле бу җомга йөрү минимум түгел. Җомга син киләсең, син гыйлем аласың монда. Сиңа монда гыйлем бирә, мәгълүмат бирәләр. Аллаһ турында бирәләр мәгълүмат, что намаз укырга кирәк, кыямәт көне бар, Аллаһтан куркырга кирәк дип син мәгълүмат алып китәсең. И син моны переваривать итеп, фикерләп, должен постепенно намазга басарга. Икенче стадия уже биш намаз. Биш намаз, намаз уку. Фарыз намазлар килә. Сөннәт намазлар бар. Нәфил намазлар бар. Ул шулай эшкә бүленә. Самый мөхиме менә моңа карарга кирәк. Менә моны без должны сакларга. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем биш вакыт намазны алып килә ди, кыямәт көненә Аллаһ Тәгалә шушы кешене вәгъдә итә ди, җомака кертергә ди. Алып килми икән ди, вәгъдә кылмый ди. Тели җомака кертә, тели тамакка кертә ди. Менә шуның өчен мин яхшы кеше, мин кешегә начарлык китермим дип әйтеп кенә йөрү җитми монда. Син шулай уйлыйсың, Аллаһ, Аллаһ икенче төрле уйлый. Аллаһ сине белән риза булырга тиеш. Аллаһ. Аллаһ Тәгалә риза шул вакытта гына, кайчан син Аллаһ Тәгаләнең шартларына туры китерәсең, үзеңнең гамәлләрен. А то кеше уйлый, менә мин җомага гына йөрим, уйлый уже мин җомах кесәдә инде дип. Или кемдер 50 сум сала, ул уйлый инде җомах кесәдә инде дип. Как бер хәзрәт теге сөйләгәннәре 30 ел элек булган микән инде ул Казанда э, бер хәзрәтне чакырган дога кылырга. Берсе бер апа килгән анда э, садака салган инде. 5 суммы шунда 50 суммы истә түгел инде. И бу хәзрәт әйткән инде, нәрсә сорыйм Аллаһтан дога кылганда? Җомахны сора дигән инде. Ул әйткән, сез нәрсә 50 сум белән җомахны сатып алмакчы буласызмы әллә дигән инде. Шуның өчен кеше 50 сум сала да садака и уже уйлый, Аллаһ сиңа должен инде, все. Син бәхетле булырга тиеш гомер буе хәзер. Ә хотя бер хәзрәт әйтмешли уйламый, то что без дөньяга килү белән без Аллаһ каршында кредитта утырабыз. Безнең телдә әйтмешли инде. Күзләрне безгә бит инде Аллаһ Тәгалә бирде. Колакларны Аллаһ Тәгалә бирде, аякларны Аллаһ Тәгалә бирде бит инде безгә. Бөтен нигъмәт Аллаһ Тәгалә бирә. И бушка бирә бит ул. Ә без аны аның өчен э, шөкер итәргә тиеш. Ә шөкер итү ул башлана намаздан. Менә шушы намаз укудан биш вакыт. Аннары ураза тоту дип әйтәбез Рамазанда. Менә Рамазанда ураза тоту килә. Аннары зәкәт. Зәкәт ул байлар өчен. То есть аны, мәсәлән, 85 грамм алтын, анда даже кайдыр язганнар 700 740 мең сум дип бугай ул. Кемнең 740 мең сум акча бар, ул аны лишний, резервный акча, ул аны кулланмый анда. Ул аны ята бер ел буе, банкта ятамы, или банкка тыгып куйдымы анда ястына, хоть кайда ятса да, разница юк. Бер ел үтә икән, син аннан түләргә тиеш 40-тан бер өлешен мескеннәргә инде. И бишенчесе ул хаҗ. Кызганычка каршы хаҗга кеше игътибар бирми. Намаз укырга укырга может, но хаҗга игътибар бирми. Хаҗга омтылмый. Менә безнең омтылуыбыз булырга тиеш хаҗ. Хаҗ ул э, гомергә бер тапкыр кылырга тиеш. Әгәр дә аның мөмкинчелеге бар. Мөмкин дә инде кешенең мөмкинчелеге бар, баруы бар ул. Ул машина алыштыра. Анда ничә ел саен анда алыштырып тора. Бер елны бер тапкыр хоть машина алыштырмыйча торса да, ул аны хаҗга барып кайта ала. Ә хаҗга нинди нәрсә була? Җомах була. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, хаҗдан кеше кайта ди, сабый бала кебек ди. То есть сабый бала гөнаһ, гөнаһсыз бит инде. Бу да нәкъ шулай ук. Вакыт күпме әле? 51-дә. 51-дә. Әзерәк вакыт бар әле. Әлхәмдүлилләһ. Менә бу әйбер кешегә бәхет бирә. Хаҗиларны карагыз. Әгәр дә сез игътибар итсәгез, хаҗиларны име? Карыйсыз бит, кем анда теге бәхетсез? Йөзләрендә күренәме, что ул бәхетсез? Берсендә дә күренми. Бөтенесе, даже мин аны күрдем анда, берсенең э, телефонда күрдем бугай ул, ә үзем күрдем, берсе аяксыз бугай ул. Ничектер, вообще аяклары юк. Менә болай итеп йөри тегендә, таянып кулларына инде. Җиде круг әйләнергә кирәк бит анда. Ә ул бер круг 700 э, метр. Считай, бер 5 километр шулай үтәргә кирәк. Аңар әйтә, әйдә булышабыз дигәндә, юк ди, мин үзем үтәм ди. Ана шулай итеп э, йөри Аллаһ ризалыгы өчен. Хаҗ да анда теге кемдер курка эсселектән инде. Ну нәрсә куркырга? Кемдер Үзбекистанда бара бит, анда тора бит әле. Анда элекке элек вакытта бит Үзбекистанда барып, анда эшләгәннәр бит. Эссе дип әйтмәгәннәр. Нигәдер акча өчен эссегә барырга алар риза, ә савап өчен эссегә барырга риза түгел. Эссе дип ул бер-ике көн генә анда теге ияләнәсең, аңар анда уже ияләнеп китәсең. Мунча, менә мунчага керәбез бит әле анда 60-70 градус. Ну, мунчага кергән кебек ияләнәсең анда, ничего страшного. Но зато күңелгә анда рәхәт. Анда километражлар йөрисең дә, анда, но йөргәндә дә син анда теге чувство, что рәхәт сиңа, күңелгә рәхәт, син Аллаһ, Аллаһ белән элемтәгә керәсең бит инде. И бөтенесе анда, миллион кеше бөтенесе анда. Әлхәмдүлилләһ. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, кайсылары ди, баскан килеш Аллаһны искә төшерәләр ди, утырган килеш ди, яткан килеш ди. Баскан килеш Аллаһ Тәгаләне искә төшерү, менә хәзер мин сезгә сөйлим нәрсәдер, ул без Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез. Или хутба сөйләгәндә инде. Или без мәчеткә барабыз, мәчеттән кайтабыз, шул вакытта баскан килеш без Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез. Утырган килеш, менә хәзер сез утырып торасыз, сез гыйлем аласыз. Бу да без Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез. Яткан килеш, либо без авыртабыз, либо без йокларга җыенабыз инде. Менә шушы өч положениедә Аллаһ Тәгалә әйтә, кешеләр ди, Аллаһ Тәгаләне искә төшерәләр ди. Менә безгә тырышырга кирәк, менә шушы өч положениедә Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә постоянно. Тел белән һәм күңел белән. Менә шул вакытта безгә Аллаһ Тәгалә күңелгә, иншалла, бәхет сала. Тел белән генә җитми, кирәк күңел белән дә. Мәсәлән, субханаллаһ дип әйтәбез, субханаллахи, субханаллахи. Күңел аркылы үткәрәбез. Намаз укыганда без намаз укыйбыз. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез. Ар-Рахмани Рахим. Аллаһны искә төшерәбез. Менә шулай кирәк күңел аркылы үткәрергә. И Аллаһ Тәгалә күңелгә ул вакытта бәхет сала иншаллаһ. Шуның белән бүгенгә җитәр иншаллаһ. Субханакаллаһ бихамдик. Әшһәдү ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Астамигу дуа. Анда бас әле.